Башкалабыз Казанда 11-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены үз эшен тәмамлады. Җыен 3 көн дәвам итте. Биредә Россиянең 47 төбәгеннән 600 татар эшмәкәре җыелган иде. 3 көнлек программада катнашучылар күргәзмә ярминкәдә, пленар утырышта катнашты, шулай ук Чувашия Республикасына сәфәрдә булып кайтты. Җыенның йомаклау көненнән безнең чираттагы репортаж. Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының йомаклау көне Россия төбәкләрендә җитештерелгән продукция һәм халык кәсебе товарлары күргәзмә ярминкәсе белән танышудан башланды. Хәләл хезмәт белән үз продукциясын җитештерүчеләр бер мәйданга җыелды. Милли кием, милли ашлар, милли сувенирлар, сәламәт яшәү рәвеше, авыл хуҗалыгының техник юнәлешләре, татар брендлары барысы да бар. Иң мөһиме үзебезчә, милли һәм заманча. Хәзерге вакытта бер 3 ел, 4 ел инде музыка уен кораллары ясыйм. Борынгы 6-7 гасыр музыка уен кораллары, думбра, колхоз, менә ятаган ясарга исәп бар, менә ясый башларга исәп бар планда инде. Думбралар төрле агачлардан эшләнелә, менә булай уеп, төрле татар орнаментлары төшереп, накладкалары кызыл агачтан, булары клен, получается, парагачтан эшлим, резонаторы, елка, чыршы, татарча әйткәндә, кедрдан эшләнелә. Иң шатландырганы халыктан сорау бар ди Җәлил әфәнде. Республикабызның 45 мәктәбе курай, кылкубыз кебек уен коралларын сораган. Шулай ук күргәзмәдә моңарчы бер кайда да булмаган яңа товарларны да тәкъдим итү булды. 2019 елда мин уйлап таптым майны и ясадым аны алтын белән. Натуральный пищевой алтын. Аны можно ашарга, аны можно салатка салырга, кешеләргә подарок иттереп, бүләк иттереп бирергә. Вот шул хәтле уникаль майлары чыгып булды. Бу май бик файдалы. Хатын-кызлар матур булсын өчен бу май бик әйбәт. Күргәзмәдә аерым урынны каз мамыгыннан мендәрләр алып тора. Татар мамык мендәрләре бренды булдырдык. Һәм инде безнең 2 ай эчендә 1047 мендәр килде. Бу инде 14 регионнан, бер чит илдән, Казакъстаннан һәм Татарстан районнарыннан. Һәм төрле чигелеш, төрле үрнәкләр белән. Шума чигү өстенә безнең хатын-кызларыбыз тамбурлы чигү, ягъни каюлы чигү, һәм инде ушковый дип атала ул, колакча чигү төрләре белән мендәрләр чигеп җибәрделәр. Безнең бу проектыбыз мәчетләрне архитектур яктап кую. Шул ук исәптән без аларның тарихын язабыз һәм шушы информация белән без аннан соң бүлешәбез ВКонтакте, Telegram, WhatsApp'та. Буңа нигезләнеп без ясый башладык конкурс, балалар өчен конкурс һәм шушы конкурсның нигезендә без балаларга бүләкләшәбез үзебезнең наборларны. Бүгенге көндә 13 мәчет яктап куйдык. 11-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены кысаларында делегатлар Чувашия Республикасы Шыгырдан, Тукай, Урмай авылларында булып, андагы матур үрнәкләр белән танышты. Делегатлар мондый очрашулар бик кирәк һәм файдалы дип саный. Пленар утырышта эшмәкәрләр, хуҗалыклар үз төбәкләрендәге тәҗрибә белән уртаклашты. Мәсәлән, Чувашиядагы Слава картофель җаваплылыгы чикләнгән агрофирма җитәкчесе Рамил Идзатуллин телефон һәм интернеттан айыру өчен балаларын бәрәңге бизнесына җәлеп иткән. 2019 елында алдык грант. Шул грантка алдык мал. Малны алып кайттым мин Башкириядан, Герефордская породан. Шуннан шул малны асрайбыз. И шуннан башка инде еще без чачабыз. И эшләйбез, сенаж эшләйбез. Мал асрайбыз инде. Без үзебезнең җитешкән, җитешмәгән әйберләрне күрсәтер өчен генә түгел, без сездән бик күп үрнәк алабыз. Менә һәммәгез монда килгән чыгыш ясаган иптәшләр, алар барысы да үз кешеләре белән нинди зур бизнес гына бару түгел, сезнең һәммәгездә дә үзегезнең татарлыгыгызны сакларга, шушы безнең гореф-гадәтләребезне киләчәк буыннарга җиткерергә, менә сезгә шуның өчен һәммәгезгә зур рәхмәт. Менә шундый булыгыз киләчәктә дә.
Очрашу безнең өчен зур горурлык һәм җаваплылык. Кайсы гына өлкәгә барсак та, иң элек милләттәшләребез белән очрашабыз. Бердәм булып, бөек татар халкы булып яшәргә насыйп булсын иде дип сүзен тәмамлады Милли шура рәисе Васил Шейхразиев. Ойзле Батырханова, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары.